Аларны бер-берсеннән башка күз алдына да китереп булмый. Эстраданың иң матур пары Гүзәл Уразова һәм Илдар Хәкимов гаиләсенә кунакка килдек. Илдар, менә яңа ел үзеңне ничегрәк хис итәсең? Яңа елдан ниләр өмет итәсең? Яңа ел, әлбәттә, ул безнең күптән теге һәрвакыт ел саен көтеп алган бәйрәмебез. Төп бәйрәмнәребезнең берсе. Шуңа күрә без барыбыз да көтәбез. Әле безнең бит үзебез генә түгел, балалар да бар. Балаларга да шушы атмосфераны тудырырга кирәк бит инде. Гүзәл, менә шушы Яңа ел алдыннан күңелеңдә нинди уйлар бар? Ой, миңа рәхәт быел. Яңа елда мин яңа өметләр белән, яңа э, теләкләр белән керәм. Шуңа күрә миңа бу яңа елда аеруча Ә нинди рәхәт. теләкләрең бар синең? Теләкләр зурдан инде, һәрвакыттагыча. Исән-сау булыйк дим. Яман чирләр булмасын дим. Исән-сау әти-әниләрем булсын дим. Гүзәл, син инде тормышта да, сәхнәдә дә шулкадәр барысына да ирешкән хатын-кыз, тагын ирешәсе килгән теләгең калдымы? Э, Кыш бабайдан сорар идем. Кыш бабай, миңа икенче елда үземнең бер максатыма ирешергә мөмкинчелек бир әле, дияр. Э, тиздән сез Гүзәлне һәм мине бөтенләй яңа образда Бүтән жанрда Бүтән жанрда, бүтән образда, бүтән стильдә, бүтән бүтән җырлар, башкача җырлар белән безнең Рәсәебезнең төп сәхнәсендә Кремлевский дворецта үзебезнең 15 елга багышланган концерт программабыз булачак. Һәрбер җырчының хыялыдыр инде ул, шушы Россия, Мәскәү Кремль залында үзенең концертын оештыру. Димәк, шушы синең хыял инде алайса. Алла бирсә, э, тырышырбыз, без әзерләнәбез. Без Мәскәүдә татарлар тарафыннан эшләнгән беренче иң шәп концерт булыр дисең. Булачак, булачак һәм валлахи әйтәм, Алла бирсә, без аны җиңеп чыгачакбыз, әлбәттә, бик зур мәсьәлә. Шуңа әзерләнеш бара. Шуңа күрә, дуслар, инде безне яңа стильдә, яңа образда күрсәгез, шаккатып калмагыз. Бу без. Без яңалыкка әзер. Шул, шул язмыш була. Ихлас итеп сөюеңне каян белим? Йөрәгемне тыңла. Бормалы сырлы, әй бормалы. Мәхәббәтнең юллары очраштыра да кавыштыра. Насыйп булган ярларны. Бәлки, гаилә тормышында Илдар хуҗадыр, ләкин шулай да менә сәхнәдә син беренче, нәкъ менә син беренче йолдыздыр сыман. Бу Илдар теләгән әйберме, бу син куйган әйберме? Барыбер синең җырларың күбрәк яңгырый, синең клипларың күбрәк чыга. Ул үзеннән-үзе шулай килеп чыкты миңа калганда. Беренчедән, мин э, Казанга килдем, э, Гүзәл Уразова булып бит инде тамашачыга күрендем. Э, алар мине шулай таныдылар һәм бүгенге көнгә кадәр шулай беләләр. Илдарның да теләге ул яклап күп, ул миңа юл бирә, ул хөрмәт итеп юл бирә миңа. Һәм без ничектер менә шулай аңлашып, шул әйбер үзеннән-үзе килеп чыкты. Һәм әле белүемчә, синең клипларыңны да Илдар төшерә. Иң мөхиме, аның үзенең теләге бар. Ул бөтен нәрсәне үзе табып, үзе чокып, үзе э, алып килеп, үзе эшләп. Илдар, шулай да син үзеңнең клипларыңны азрак чыгарасың кебек. Үзем үземә төшерә алмыйм шул. Гүзәлне өйрәтмичә булмыймы? Гүзәлгә әйткән төшереп карыйсыңмы дип. Илдар, кара әле, синең ул клип ясавың Акчаны экономить итер өченме, әллә инде башкаларга эшне ышанып тапшырмаумы? Аңардан түгел, хобби, әйтәм бит, үземнең эшлисе килә. Ромашкалар, өмет чәчәге ул, Кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәте өчен Соңгы таҗга кадәр көрәшә. Әйтәм, җаным, син әле Кабыначаксың. Кабыначаксың. Ул кабынды, әмма ләкин бәлки мин Әйе, бәлки мин ничектер аны э, алдында басып торырмын кебек. Бер дә нитәсем килми, бер дә комаучалыйсым килми. Әле Илдар кабынмаган булса, кабыныр гына булса, мин шуныңа сөенеп, бөтен тырышлыгымны шунда бирәчәкмен. Сәхнәдә син менә шушылай матур иттереп елмаеп кына торсаң да, сәхнә артында син бик усал, кычкырып та җибәрергә мөмкинсеңдер, шундый, шундый кешесеңдер сыман. Әллә бу миңа шулай тоела гынамы? Бар андый чаклар, бар минем. Э, ләкин ул баштарак булгандыр, беренче елларда. Чөнки тәҗрибә шуның белән килә бит инде ул, әйме. Минем дә инде бар кискен вакытлар. Үземчә, миңа үземчә кирәк кайвакыт. Менә мин әйттем, минем шулай булырга тиеш. Менә кайбер мизгелдә инде. Бик ачуың килгәндә нишлисең? Гүзәл дә кыза, мин дә кызам. Ул менә шушы вакытта. Шушы вакытны ничектер беренчедән суынырга кирәк. Мин кайсы бер чагында там чыгып йөреп керәм әле мин. Чыгам да, өй тирәләп әйләнеп керәм дә. Гүзәлнең суынганын көтәсең. Әйе, суынганын көтәм. Бу бәхәсне җиңер өчен син Илдарга вакыт бирәсеңме, әллә инде Илдар сиңа вакыт бирәме? Ул киресенчә уйлап килсен өчен. Илдар кире уйлаганчы. Бәлки, бәлки Э, шулай да булырга мөмкин. Иртәсен, төшен, кичен, ашта, эштә, кайда, бөтен җирдә бергә ялга барсаң да, һаман шул ук менә шулай йөрибез, менә шулай. Син менә шул күз алдына китер, ничек ул кешене яратырга кирәк? Көне төне бергә булып, и, әрләшмәскә дә, әй Булган чаклар булды, ләкин мәхәббәт барысын да җиңә инде, дип уйлыйм. Шулай да менә сөйләшмичә дә бер-берегезгә эндәшмичә дә утырган чак бармы? Һәм ачуың килгәндә Син аңа нәрсә дип эндәшәсең? Без исем белән дәшкән юк. Мин бу тормышта бер-ике тапкыр гына әйткәнмендер, Гүзәл дип. Ә кем дип эндәшәсез? Бәбәем. Бәбәем? Ул, ул миңа җаным, мин аңа бәбәем, бетте шул белән. Ходай биргән мәхәббәтне чит ятлардан якла син. Гашыйк итә алдың мине, гашыйк итеп сакла син. Ходай биргән мәхәббәтне чит ятлардан якла син. Гашыйк итә алдың мине, гашыйк итеп сакла син. Элегрәк менә бөтен эстрадада Салават чире бар иде. Бөтен кеше аңынча итеп сөйли иде, аныңча кылана иде. Ә хәзер менә шулай да Юльякшин чире бар. Бөтен кеше сикерә, бөтен кеше кул болгый. Әлбәттә инде бу сезгә дә кагыла. Менә шушы әйбердән куркасыңмы? Башкаларның нәрсәседер йогудан курку бармы синдә? Мин дә чиргә керәм микән? Или мин кермим микән? Син дә керәсең. Мин дә керәмме? Син дә керәсең, әлбәттә. Әйе, бардыр ул, бардыр. Чир дисәң инде, замана. Ул замана бит. Димәк, үзенең э, артистның үзенең йөзе бар. Аны шуның белән таныйлар, аңа пародия эшлиләр. Ул ул яхшы гына миңа калганда. Ниндидер авыр ситуациядән кемгәдер күңелең калса, син үзең ничек тынычландырасың? Мин түзем кеше. Кеше күрмәгәндә мин җыларга мөмкинмен. Күңел туса. Э, мин җылыйм сөенгән чакта. Ә кайгырган чакта мин уйлый башлыйм. Ни алай булды? Нишләп икенче төрле эшләп булмады микән? Ни өчен? Мин иң беренче сорау куям, ни өчен? Күңелеңдә уелып калган авыр мизгелләр, елатырлык мизгелләр бармы? 99 нчы елда Казанга килү бер үземә бик әти белән, әй, беренче тапкыр килү, әти белән әнигә бик авыр булды инде, мине җибәрергә, читкә. Бик сагына идем, кайта идем һәрвакыт. Истә, соңгы акча булса да, поездга акча җитсә, кайтып китә идем өйгә. Аннан төянеп киләм бит инде. Берзаман шулай телеграфка барырга теләгән идем, кесәмдә бер тиен акчам юк. Менә бер студент бала, мин бит инде теге, ничектер күнекмәгән. И ничектер шулай булгандыр инде, күрәсең, вакыты микән, кыш көне иде инде ул. Истә троллейбуска, әле безнең центрга барыр өчен троллейбуска утырасы бар, автобуска утырасы бар, аннан соң барып җитәсең. Шулай итеп, троллейбуска да акчам юк, автобуска да юк, шалтыратырга да акчам юк. Сумканың төбен актардым, актардым, актардым. Ничедер, ниндидер бер әз генә акча таптым инде мин. Жетонга җитә, главное. Мин әйтәм, юлга тотсам хәзер бу акчаны, мин шалтырата алмыйм әнигә. Акча бетте дип әйтергә. Шунда җияү бардым. Җияү озак бардым мин. Центрга хәтлем барып, шул бер шалтыратуны эшләп, әнидән җылый-җылый Ну, түзә алмыйча шулай җылап җибәргән булды инде. Әни, мин әйтәм, минем акчам да юк. Мин бер үзем монда дип. Әни җылап шунда, аннан соң кайгырганнар инде, аларны да шулай борчыганмын. Аннан соң аңладым инде алай эшләргә кирәкмәгәнемне. Шуңа менә күңелдә калды, шундый мизгелләр дә булды. Аннан соң мин югалып калмаска тырыштым инде. Эшләргә тырыштым, җырлар, аранжировкалар. Акча бит инде күп түгел ул вакытта. Әти белән әни инде эшлиләр иде, әмма ләкин алар теге гади кешеләр. Шулай итеп, Әлфис Кыямов бар иде безнең. Урыны оҗмахта булсын. Ул инде минем беренче җырларымны ишеткәч, аның беренче концертлары бара иде. Э, икенче җырчы итеп мине концертларына чакыргач, анда әзрәк акча түлиләр иде. Шулай беренче акчаларымны шулай эшли башладым инде. Менә шул чакларны истә тотып, мин һәрвакыт үземнең театрга кем генә эшләргә килмәсен, күбесенчә студентлар булалар инде алар. Мин аларны бик аңлыйм. Мин чөнки үзем 5 ел буена эшләп, ике университетта укып эшләдем һәм бу тормышка мин үземнең адымнар белән килдем инде. Шуңа күрә мин һәрбер килгән баланы аңлыйм, мин инде аларның хәленә керәм. Чөнки мин үземнең яшәр урыным бик күп еллар булмады. Һәм инде мин аны аңлап, бездә эшләгән кеше мохтаҗ булып йөрергә тиеш түгел дип уйлыйм инде. Шуңа күрә ярдәмем тиялгәнчә мин булышырга тырышам. Зәңгәр күккә карап бер уфтандым, Утлар булып чыкты сулышым, Утлар булып чыкса да сулышым, Басылмады йөрәк сагышым. Биек тауга менеп бер җырладым, Сахраларга китте тавышым. Сахраларга китсә дә тавышым, Басылмады йөрәк сагышым. Нәрсә генә әйтсәң дә, синең элекке җырларың күбрәк, яхшырак сыман, популяррак сыман. Үзеңә шулай тоелмыймы? Бәлки, мин дөрес авторлар дөрес җырны сайламыймдыр, бәлки, аңардадыр, бәлки. Ну, гаепне мин һәрвакыт үземнән эзлим. Мин һәрвакыт эзләнүдә, мин бервакытта тик, тик урында утырырга яратмыйм. Мин һәрвакыт эзләнәм. Һәм тагын бер сәер әйбер, миңа калса, син ун ел элеккегә караганда, хәзер ун яшькә яшьрәк күренәсең кебек. Килешәсеңме? Анысы белән килешәм. Юк, чынлап килешәм. Мин үзем дә аптырыйм, нишләп алай буладыр ул. Ходаемның бүләге ул сөеп туймас газиз балалар яратып, яратылып яши бик бәхетле ата-аналар. Илдар, менә инде малаегыз турында да сорамыйча калып булмый. Гүзәл синең өчен тырыштымы, Илдарга малай кирәк дип? Әллә инде син әйткән идеңме? Җаным, алайсыз булмый монда. Дөрестән әйткәндә, мин аңа Әллә сиңа барыбер иде? Юк, юк, Менә ике малай. кыз бар җитте. Юк, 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 малай кирәк дип уйлый идем мин. Баштан ук бер берничә кызык булды әле ул. Гүзәл китте больницага. Мин Гүзәлгә бүләк алып йөрим. Кибеттә. Миңа Гүзәл шалтырата. Җаным, безнең малай булачак, ди. Мин акырып җибәрдем, ура, дип тегендә кибеттәге кешеләр аптырыйлар. Күздән Бу нинди җүләр икән, юк? Ай, күздән яшьләр килеп чыкты. Син кайда, мин әйтәм, мин монда, ди. Әйдә, ни, кая күрешәбез? Гүзәл әйтә, әйдә, мин монда, монда киләм, ди. Без Казанның менә шулай, ул бер җиреннән, без бер бер җиреннән шулай уртада туктадык та, кочаклашып, җылашып, көлешеп дигәндәй. Теге малайны шатланышасың, малай буласын белеп. Әйе, әйе, әйе. Шундый хәл булган иде. Әлбәттә, күңел өмет итә иде, Аллага шөкер. Күңелең булды, әйеме? Әй, күңел булды. Сез гастрольдә йөргән чагында барыбер сирәк кайтасыз, балаларны кем карый? Әлбәттә, әти белән әни булмаса инде, кемгә син, мин балаларны калдырып чыгып китәм? Ул мөмкин түгел. Шуңа күрә иң кадерле, иң ышандырган кешеләрем ул минем әтием белән әнием. Әлбәттә, балаларны сагынабыз. Мин артык теге Гүзәл алдында да нитергә, сиздерергә тырышмыйм инде. Үзенә дә авыр була. Шуңа, Аллага шөкер, бүгенге көндә баланы кочаклап яратуга җитми инде. Барыбер, ничек кенә телефон заманы булса да, үзеңнең балаларыңны рәхәтләнеп үзең карауга җитми бит инде, шулай бит? Синең дә тагын бер бала табып, озаграк шушы баланы үзең яныңда гына тотып, тагын бер бала белән ләззәтләнәсең киләме? Андый хыялың бармы? Бик ләззәтләнәсем килә. Кайтам, төнлә мин инде кайвакыт алар җоклыйлар. Мин ятып торам берсе кырында, аннан соң икенчесе кырыенда ятып торам шулай. Әлбәттә, әни кеше, сез мине аңлыйсыздыр инде. Мин бер яшькә кадәр гел өйдә булдым, һәрбер балам белән. Күкрәк сөтемне имезеп, инде мин әйтәм, алар чирләмәсеннәр, күкрәк сөтен сәламәт булсыннар. Миннән нәрсә бирә алам, барысын да бирергә тырыштым. Ходай биргән бәхетләрем, мәхәббәт җимешләрем. Ике кошым, ике алма, кызларым, йолдызларым. Ходай биргән бәхетләрем, мәхәббәт җимешләрем. Ике кошым, ике алма, кызларым, йолдызларым. Илари туды, Иларига бер ай. Без алып кайтып киттек әнигә Ларины. Безнеңчә инде мунча кертергә 40 көн, безнең әбиебез мунча чаба. Чаба диләр инде бездә. Сездә ничек әйтәләрдер? А, чабалар, әйме? Шулай итеп үстереп баланы 40 көнгә кадәр дип алып кайтып китәм. Мин һәрвакыт шулай эшләдем. Менә шул мизгел балага бер ай мине Мәскәүгә чакыралар концертка. Ул вакытта котырган чак, тимәсен тик күзләрем. Бөтен Мәскәү шул җырны көтә. Ә мин бала тудырдым өйдә. Хәзер әйтәләр инде, зинхар кил, түлибез диләр. Әйбәт кенә акча әйтәләр инде. Мин әйтәм, ярар җаным, барып кайтыйм мин, мин әйтәм. Нәрсә булса, мин әйтәм. Самолетта очырсың ди, тиз генә барып кайтырсың, шулай. Хәзер минем самолет Уфадан оча. Уфада килдем, самолетка билет алдым, иртән утырдым самолетка. Урамда буран. Ну, котыра инде буран. Хәзер безгә самолетка төялеп киттек, но безне Мәскәүдә принимать итмиләр. Мин әле ул вакытта очарга да курка идем. Бер ике, икенче, өченче тапкыр булды микән самолетка утырган чагым. Куркып шул хәтлем самолетка утырдым. Хәзер безне Түбән Новгородта утырттылар. Түбән Новгородта безнең самолетны утырттылар һәм тагын 44 самолет утырттылар шунда. Мәскәү бер самолетны да кабул итми, трасса ябык, бөтен дөнья ябык. Хәзер мин шунда. Шул 44 самолет арасында безнең самолет шунда. Ә минем тулышты, мин бит имезәм. Минем багажда бөтен әйберем. Хәзер бала эзлим, әйтәм, бирегез әле бармы грудной бала? Бар. Аэропортта. Шулай итеп, аэропортта балалар чит баланы имезәм. Чөнки багажымны бирмиләр. Ниндидер теге дөнья беткән хәлмени? Экстренный бер самолет әзерләделәр. Шул самолетка мине ничектер утырттылар. Әллә кемнән шалтыратып, менә шундый артист, анда Леона Измайловларны утырттылар. Бөтен э, менә шушы кечкенә балалар белән әниләрне алдылар. Гомумән, менә иң олылар һәм иң балалар һәм мине шунда ничектер эләктем, мин шунда билет алып, көч әйе, ничектер очтык без. Анда оча торган түгел, анда самолетны болай-болай китерә, анда ничек очканбыздыр белмим. Мин инде шунда тормыш белән Хушлаштың? Хушлаштым. Мин чынлап әйтәм сезгә, мин хушлаштым. Мин беренчедән Илдарга шалтыраттым, хушлаштым аның белән. Әти-әниләргә шалтыраттым, хушлаштым. СМСлар яздым, анда бит инде телефон эшли ул вакытта. Мин чыннан да хушлаштым. Төштем, бөтен дөнья пробка. Ә без аңын алда такси чакыртып куйганнар и миңа. Ул мескен такси мине көне буе көткән һәм киткән шуннан. Космос залына йөгереп кереп җиттем һәм кешеләр чыга башладылар. Сез шуны күз алдыгызга китерәсез. Мин сутка килдем шунда. Һәм концертның соңгы ноктасы булган беренче, икенче кеше киемен алырга чыга башлады. И мин йөгереп килеп кердем. И җылап җибәрдем. И мине оештыручылар күреп калганнар. Мин килеп җитеп, шунда җылап җибәргәнем. Ни эшләп җылап торасың? Әйдә, кер тизрәк, концертны бетерерсең дип. Халык таралмады шунда. И мин соңгы мизгелгә Җылый-җылый шул концертка чыгып, Мәскәү котырып, аягүрә басып, өч тапкыр тимәсен дип күзләремне җырлап, шунда шунд, шул концерт булды, беләсезме? Мин ул концертны гомумән бер вакытта да оныта алмыйм. Андый концерт бүтән булмады. Шатлык булса да, кайгы булса да, нәрсә булса да, үзеңне кулда тотып, димәк, синең юлың шул. Сиңа бирелгән Ходайдан бирелгән әйберең шул. Син төшкән ризыгың, ашар, ашар булган ризыгың булса, син анда барып җитәсең. Мин һәрвакыт шулай дим. Чөнки минем юлымда һәрвакыт кешеләр очрап тора. Мин э, бер ай элек уйласам, ул кеше минем алдыма килә. Шуңа күрә минем караш үзгәрде. Мин тормышны тагы да күбрәк яратам. Үземнең эшемне тагы да күбрәк яратам. Ә менә син әйттең бит әле, синең э, хыялың нинди дип. Мин беләсезме нәрсә турында хыялланам? 90 яшемдә минем оныкларымның туйларын күрәсем килә. Туйларында утырасым килә. Кочаклап Гүзәл әби була. Туйларында утырасым килә һәм шунда җырлап бирәсем килә. Еллар узып китәр балалар, Сукмакларга явыр ак карлар, Салкынаеп китәр аралар. Салкынаеп китәр аралар. Онытмагыз безне, Туган якны, туган нигезне, Нигездә бит сагына сезне. Ешрак кайтыгыз, балалар, Якын булсын һәрчак аралар. Онытмагыз безне, онытмагыз безне. Яңа елда безне караучы тамашачыларга нәрсәләр теләр идең? Тамашачыларга мин иң беренче тазалык теләр идем. Дуслар, мин шулай дип уйлыйм. Тазалык булса, тырышлык булса, э, үҗәтлек булса, бу тормышта барсы да була. Барысы да үзеңнән тора. Әйе, әлбәттә, берсе дә китереп бирми. Берсенә дә бер нәрсә китереп бирмиләр. Үзең тырышлыгың, үзең көчең белән тапкан дөньяларыгызның рәхәтен күрегез, тагын бер кат кабатлап әйтәм. Яңа ел инде яңа бәхетләр, яңа шатлыклар, борчулы хәлләр булмасын, барсы да узган елда калсын. Сез 24 сәгать бергә булсагыз да Илдар белән, барыбер тормышыгыз шулкадәр катлаулы, съемкалар, концертлар, бер-береңне күрергә һәм ниндидер матур сүзләр әйтергә вакыт та юктыр сыман. Нәрсә әйтәсең килә Илдарга? Кайчак концерт алдыннан, менә бер минут концерт алдыннан без бөтенебез сәхнә артында бит инде, әйме? Җыелабыз да, һә концерт башлана. Шунда без кочаклашабыз. Мин сине бүген күрдемме? Без көне буе янәшә бит инде. Без мизгел менә мөмкинчелек булган саен кочаклашып алабыз. Мин аны чиксез яратам. Э, шуңа күрә барлык бөтен булган тырышлыгымны, бөтен булган белемемне, бөтен булган нәрсәмне мин Гүзәлгә бирергә әзермен. Менә шушы яңа елда Илдарга нәрсә телисең? Нәрсә әйтәсең Илдарга? Илдар бөтен тормышын сиңа багышлаган, Гүзәл. Син шулай дисеңме? Әлбәттә. Ә мин аны беләм. Мин аны беләм. Мин дә бөтен, бөтен үземне Илдарга багышладым, ул аны белә. Мин бу тормышта аныкы, аның гаиләсе һәм шушы гаилә өчен, аны, Илдарны бәхетле итәр өчен мин бөтен тормышта бөтен нәрсәне эшләячәкмен. Мин аны нык яратам. Янсын мәхәббәт учагы, янсын берүк сүнмәсен, сөюегез чәчәк атсын, беркайчан сүрелмәсен. Янсын мәхәббәт учагы, янсын берүк сүнмәсен, сөюегез чәчәк атсын, беркайчан сүрелмәсен. Менә, Ләйлә, безнең өстәлләребез һәрвакыт шундый түгәрәк, безнең туганнарыбыз, дусларыбыз. Иң мөхиме, әти-әниебез, менә без аларга бик рәхмәтлебез. Һәм инде Илдарның әти-әнисенә, кайнанама, кайнатама да иң изге теләкләремне теләп, аларны бик сагынып, һәрвакыт шушы өстәлләрдә иң кадерле кунаклар булып утыруларын телим. Әти-әниләребезнең урыннары һәрвакыт шулай түрдә булсын, сау-сәламәт булып, әти-әниләргә дә үз балаларына сөенеп, шушы дөньяларда куанып яшәргә насыйп булсын барчагызга. Яңа ел белән сезне, әтиләр, әниләр һәм балалар! Пусть приходит в каждый лагерь и успех. Мы на елку поздравим всех, всех, всех. Яңа елның сихри киче, ихлас теләкләр сезгә, барлык хыял өметләр дә калмасын иде сездә. Сәламәтлек нәге барсын, гаилә дус тату булсын, дусларыбызның йөзендә елмаю балкып торсын. Яңа еллар белән сезне, дусларым! Илләребез, күңелләребез, гаиләләребез тыныч булсын. Һәрбер яңа көннең, һәрбер мизгелнең кадерен белеп яшәргә насыйп булсын. Ходай биргән.